Тапшыруыбызны дәвам итеп, экраннар алдына Зур Черкли авылындагы гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Куликов Илшат Рәшит улын чакырып алабыз. Ул бүген үзенең 34 яшьлек матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Мәрьям, әтисе Рәшит, әнисе Равза, улы Мөхәммәд, кызы Мәдинә, племянницасы Хава һәм Азиз кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Гаиләдә өченче улыбыз, төпчегебез, күңелебез сөенүче Илшатыбыз тугач, барыбыз да бик шат идек. Ул кичкенәдән үк шук, шаян, тирә-якта булган якын кешеләренә карата бик мәрхәмәтле булып үсте. Улгайганын сизмәдек тә. Үз туган ягыбыздан гүзәл кыз табып, матур гаилә корды. Киленебез бик акыллы, картлар әйткәнчә шиләгенә күрә капкачы дигәндәй бик гүзәл кыз булды. Матур гаиләләрендә алар мәхәббәттә балалар үстереп бүген яшәп киләләр. Без синең белән балам нык горурланабыз, бик яратабыз үзеңне. Сиңа бары 34 яшь. Инде син үзең дә әти. Ләкин шуңа карамастан безнең өчен һаман бәләкәй улыбыз булып торасың. Алда бик күп үрләр яулар өчен мөмкинлекләрең булсын. Без сиңа барыбыз да исәнлек, саулык, гаилә тынычлыгы, уңышлар, олы бәхетләр телибез. Улыбызга тоймый, сизелми дә 34-тә килеп җитеште. Үз тормышы белән яшәп килә, бик күп биеклеккә иреште. Гомерләрен матур бер җыр сыман узар өчен бик күп көч кирәк. Гомер буе яраткан хатының булсын сиңа олы бер терәк. Кытлы булсын балам туган көнең. Бездән теләкләрне кабул ит. 100 яшеңә кадәр исән килеш безнең куанычка барып җит. Язмыш дигәннәре минем тормышымда иң зур бүләгем, мәхәббәтем, сөекле иремне очраттырды. Мин бүген дә үз бәхетемә артык ышанмый яшим. Бер үк бәхетемне күпсенмәсен генә Ходаем. Мәхәббәт җимешләребез безнең сөюебезне күреп, тату, ата-ана иркән азына туеп, безне шатландырып, әкрен генә үсеп киләләр. Яратканым минем, бүген синең матур туган көнең уңаеннан тагын бер тапкыр яратам дип әйтергә рөхсәт ит. Яраткан ирем, соңгы сулышыбызга кадәр бер-беребезгә терәк булып, оныклар, балалар бәхетенә куанып яшик. Бер-беребезне яшьтән эзләп табып, кушылганбыз тигез пар булып. Яшисең син ярты җаным һәр чак, ышанычлы, назлы яр булып. Яшигәли якты дөньяларда Ходай биргән парлы тормышны. Улгайган саен иңне иңгә куеп, бергә бүлеп шатлык сагышны. Яратам дип кабатларга арымам җаным сине. Рәхмәт бәхетле иткәнгә гомер юлымда мине. Таза, сау бул, имин яшә, шатлыкларың мул булсын. Сине хөрмәткә бар дөнья бәхет нурына чумсын. Хөрмәтле Илшат Рәшитович, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, якыннарыгыз сайлаган матур җырны бүләк итеп бирештерәбез. Кабул итеп алыгыз.
кавышканыбыз, без мәңге